Розалина, сені шын көңілден құтылайым. Жеңуің білән сен республика этабында қатнашачақсың, шулай бит. Менә бүгінгі конкурста сиңа иң ауыр һәм иң жеңіл тыйылган этап кайсы булды? Кайсы конкурс булды? Аны барысында ауыр дип булмый, чөнки барысында да үзеңне күрсәтәсең, инде презентацияга баштан ук әзерләнгән идем. Ну, ялгыш әзрәк кисемче әзрәк ялгышып та алдым, ләкин импровизация булды инде. Бигәндә ансыта мен биюдә мин рәхәтләнәм генә, күңел тынычлыгы алам. Сорауларда ничек бар, шулай җавап бирәм. Тисбе җыюда нык рәхәт булды. Ул конкурста булмады, булай өйрәткеч кенә. Мин бик рәхмәтлемен бу конкурс булганга. Син бик шат инде, сизеп тора. Ярый, тагын бер кат тотлыйм, бик зур рәхмәт җавапларың өчен. Сау бул.